Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн газиз милләттәшләр. Тапшырубызның иҗат төркеме һәм мин Азилә Батырханова һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне телибез. Узган тапшыруда без сезне Свердлов өлкәсе Березовский руднигында эшләүче алтын табучылар белән таныштырдык. Буш вакытларында туган якларын сагынган чакларында алар кулларына гармун ала. Ә бит аларның җитәкчеләре дә Березовский руда идарәсе җитәкчесе үзебезнең татар егете Фәрит Мигнәхмәт улы Нәбиуллин үзе дә бик оста гармунчы. Бүгенге тапшыруда без аның белән танышырбыз. Бүтін дөнья татар конгрессы 2024 елны шәхесләр елы дип игълан итте. Кадерле тамашачылар, безнең янәшәбездә чын шәхес. Березовский рудникның директоры Фәрит абый Нәбиуллин. Һәм Фәрит абый татар милләте өчен бик күп матур эшләр башкарган кеше. Фәрит абый, карагыз әле, сез бит менә чын шәхес. Менә шундый шәхес булу өчен нәрсә эшләргә кирәк? Мен де өзімні шәхес deyip санамын. Санап болмай. Менә оның хәтлі зур кеше түгел deyip ойлаймын өзім турында. Ну, менә шушы биеклікке җиткәч, менә ни сәбәпле инде кешене санап, кешене зурлап, тырышып эшләргә кирәк. Менә шушы менә бүтән юк, бүтәнчә булып булмый. Зур кешегә менә мин шулай дип уйлыйм. Һәр вакыт кем булганыңны истә тотарга. Кем булдың син кичә, өченче кемме? Менә шушы хәлгә иртәгә килеп җитәргә булырга мөмкин. Һәр кеше белән. Шунарга күрә җирдән бик очарга ярамый. Менә шу минем фикерегез. Менә сезнең тормыш юлын барлап алыйк әле. Тормыш китабыгызның битләрен ачык әле дип әйтик. Сез үзегез белүемчә тумышыгыз белән Нурлат районыннан, шулай бит? Шулай. Әйе. Нурлат районының Кычытканлы авылында тудым мин. Менә шунда тамырларым 3 ел шунда тордым. Менә әти-әни ул вакытта вербоваться итеп киттеләр. Әти инде минем Кушъелга дигән Заинский районныкы, әни менә шушы инде Нурлат районының Кычытканлы авылыннан. Әни менә бәбәйләргә мине авылга кайтты. Менә аннары соң тагы эшкә киттеләр. Әти белә, мин инде 3 ел кадәр дәүни мине тәрбияләп торды.
Кышыпкан ауылында. Аннарысың да әті, отпускыға кетіп ерілері. Аннарысың енді май айында 57 елына міне әті, мені үз янына алып келерге құштылар. Дәвәне мені поезд білен алып барды май айында. Міне шушы уақыт мені кеше болған шекілі істе. Шул вакыттан бір сүзде русша білмеген бала мені сразу садикқа берді. Онда енді мені шулай күнікті мәкірінеп, дәвәнені бірде жібермейдім, бір қояда. Ол мені ярты ел қәтлі бізде тұрды. Біздің біле мені күніксін дейіп, әті янларына. Мені шулай енді, onlar школны бітіргеш, бітін кешінің шындайында енді хәлләр армиядан соң Курганда эшләдем. 2 ел водитель-испытатель булып, БМПшкаларны йөреттем. Аннары соң кире кайтырга туры килде, өйләндем дә инде. Зур малайым туды. 76 елны. Кире кайттым Краснотуринскийга. 83 елны алтын юарга киттем. Менә шул вакыттан инде менә шушы алтын эшли торган эштән аерылмадым. Монда инде Березовскийга 89 елны килдек. Монда яңа организация төзелеште. Менә шушы зур организацияның яртысын артиллер бирә, алтынын яртысын хөкүмәт структуралары. Менә безгә инде ул вакытта иң ерак, цивилизациядан ерак месторождениялар бирәләр. Я бик авыр технологиялы җиңел эш бирмиләр артиллерга. Без инде аны эшкәртеп ул яңа месторожденияларны хөкүмәт структураларына кире бирә идек. Аннары соң да безгә тагы яңа организацияларны бирәләр. Менә шундый төзелеш булды монда Березовскийда. Бу Березовский рудникка инде 2008 елны безнең шәһәребезнең башы Вячеслав Розовский мине менә чакырды да, менә нишләргә белмим ди, менә киңәшлә кемне куярга бу организациянең башына, или үзең киреп эшлә ди. Менә инде анарга каршы килә алмадым. Менә һаман эшлим шунда. 23 елның 29 декабрьдә 70-не тутырдым. Менә һаман эшлим, эшләргә миңа инде ошый. Эшләп результатлары да яхшы. Монда инде Березовский шәһәрендә генә түгел инде, Уралның бөтен шәһәрләрендә шундый менә хәлдер инде. Безнең 25% менә шәһәребездә 25-28 менә шул арада инде. Татарлар, башкортлар. Инде менә безнең шахтерлар эше авыр эш ул, бит. Менә татарлар монда бик күбие, элек бик күбие. Алар инде менә шулай тырыш эшләүчеләр булгач, аларны хөрмәтләре дә бик зур. Һаман да менә шулай шушы соотношение булып тора. Менә без тапшыру башында әйткән идек инде, бәхет эзләп килүчеләр дип, димәк инде аларга менә шулай үзләренең бәхетен табарга ярдәм итүче сез. Бик зур рәхмәт сезгә шуның өчен, Фәрит абый. Менә баянга килгәндә, гармунга килгәндә, Фәрит абый, мин беләм бит инде сез былай гына мөдир генә түгелсез. Сез бик әйбәт баянда уйныйсыз.
Менә шул баянда сезне кем өйрәтте? Кем сезнең беренче укытучы булды? Мин менә күпме үземне хәтерлим, 3 яшьтән инде дип әйтик, әйме. Минем кулымда гел гармун бар иде. Гел менә уенчы гармун гел кулымда. Кечкенә төшкән фотоларда бөтен җирдә менә шушы гармун белән төшә. Минем бик яхшы хәтерлим, 4 яшьлекме, менә 4тән күбрәк булгандыр инде. Әнинең менә дус хатыннарын биетеп торганым менә шушы истә минем. Ничек уйнаганмын инде, белмим. Но хатын-кызлар бийгәннәрен, биеткәнен мин менә хәтерлим. Шул менә. Анарысын инде безнең әти дә, әтинең бабаем да уйнаган дип ишеттем әтидән. Мин аларны, бабайларны күрмәдем. 2 бабаем да минем сугыштан кайтмады. Сугышта. Әти дә инде сугышка катнашкан кеше. Аның бик күп ранениялары бар иде. Менә бөтен тәне яра иде. Бер сул кулында икенче бармагы бер фалангасы. Алайда менә баянда яхшы уйный иде. Әни минем бик яхшы йырлый иде. Әти дә инде менә йырлый иде, уйный иде яхшы. Менә Демәк, кандай иде инде. әй, анарысын инде менә ул яхшы уйнагач, әти-әни мине музыкаль школга бирделәр. Ул вакытта яхшы уйный идем инде мин кергәндә школга. Теге школ менә бөтен кеше укый торган школда, общеобразовательный школда дип әйтик инде. Мин бөтен концертларда катнаша идем. Алайда менә шушы школны бетереп, һаман да уйныйм. Мактансам була, менә 4 малаем бар, бөтенесе баянда уйныйлар иде. Бөтенесе түгел инде кеше малай, әле кечерәк, укымый бер каяда. Барыбер дә менә шөгыльләнә баян тотып. Менә шулай баянда уйныйм әйе, әз генә. Яхшы түгел инде. Роза, менә без менә һәр сезнең кабинетта утырабыз. Менә сезнең кабинетта менә 100% баян бас. Әйе. 100% бөтен җирдә менә мин булган җирдә, бөтен җирдә баян бар. Бөтен җирдә. Берничә баян инде сездә. Берничә баян, бер урында әллә ничә баян була. Искиткеч. Бер точно. Менә һәр вакыт бер баян бар. Анда 2 дә 3 тә була. Вот, нинди урын, төрле урыннар бар инде. Менә безнең тамашачыларга берәр нәрсә үзегезнең баянда уйна алмасыз микән? Мин авылда ел сайын бала вакытымда каникулга кайта идем. Каникулга кайтып, анда инде Зурабыйда минем бик йырчы иде. Безнең татар авылларында бит менә 4 йортка кирсәң, ичесендә баянмы, гармунмы бар иде. 4-нчесендә йырлыйлар, бийләр. Бөтен халыгыбыз безнең менә шундый бик талантлы. Шул сәбәпле инде менә авылга кайтып, анда кызларны да биетә идем. Аларны биетеп инде авылдагы баянистларның киләрендә ничектер өйрәнеп кайта идем. Әни йырлагач, әти уйнагач инде онытылмады ул. Онытылмады шулай. Барыбер практика җитми. Практика булса, яхшырак уйнар идем. Фәрит абый, безнең тапшыруыбызның бик матур бер сорауы бар. Без аны һәрбер үзебезнең катнашкан геройларыбызга бирергә яратабыз. Гармун сезнең өчен ул нәрсә? Минем өчен гармун
Ул менә яннарым ял итә. Ничек инде әйтеп тә бетереп булмый. Әйе, бу бик фәлсәфи сорау, ләкин без сезнең телтебегезне аңладык. Димәк, инде сез шушы гармунны кулга алгачтын җаныгызга ял табасыз. Алгач кына түгел, менә урамда ергә, ну, кай вакыт була бит инде җәяү барасың. Каядыр менә ишетсәң, мин татар телен ишетсәм, туктап, тыңлап торам. Баян тавышын ишетсәм, тагы да менә озак тыңлый калам. Менә минем өчен бик ну, знаково, что ли. Менә баян тавышлары, баян уйнаучылар. Мин бик хөрмәтлим менә егетләрне, кызларны баян уйный торган. Яхшы уйный торганнарын тагы да яхшырак. Әйе. Фәрит Миңнәхмәт улының оныгы Ильяс та 6 яшеннән баянда уйный. Ул төрледән-төрле халыкара һәм бөтен Россия бәйгеләре җиңүчесе. Монысы инде Нәбиуллиннарның гаилә ансамбле. Фәрит абыйның улы Салават һәм оныгы Ильяс әнә шулай буш вакытларын гармун баянда төрле көйләр уйнап уздыра. Гаиләнең бер өлеше ул гармун.
Әйе, гармун бар татарны берләштерә. Һәр вакыт шулай булсын. Гармун моңы һәр татарның йөрәгендә булсын дигән матур теләктә сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.